боюнча һәм башка бик күп мероприятиялар буенча барыбыз да катнаштык. Беләсез, менә иң мөһиме шушылар. Монда бик зур хезмәт куелды безнең хезмәткәрләр тарафыннан. Ул сайлауга кадәр, сайлау вакытында һәм сайлаудан соң булатырган эш этапта торган мероприятиялар барыбызча бик күп хезмәт куелды. Һәм безнең уңышларыбыз әйбәт. Безнең нидә булса теге нарушениялар, общественного порядка, происшествия, счепулар булмады, без аны булдырмадык. Рәхмәт, әлбәттә, безнең Артем Валерьевичка Хакуринга. Без инде башка елларны 2-3 участокка бер хезмәткә куяйык. Ничек тә чыгай положениедән, абый ул безгә дополнительный кешеләр бирде, һәм шул кешеләр белән һәр бер участокта сотрудник булып, һәрберсенә хезмәткәр булып, матур гына итеп эшне башкарып чыга алдык. Һәм киләчәктә дә менә шушы задачаны шундый формада үткәрергә дигән план бар инде. В целях реализации требований указа президента Российской Федерации, постановления Кабинета министров Республики Татарстан и указания руководства МВД по Республике Татарстан сотрудниками совместно с другими ведомствами проведен комплекс мероприятий по предупреждению распространения на территории Сабинского муниципального района новой коронавирусной инфекции. Әйткәнчә инде менә 20 ел безнең әзрәк без уйлаган караганда авыррак килеп чыкты бит. Без уйламаганда килеп чыккан шушы коронавирус инфекциясы менә шу авыртуы бик күп безнең юнәлешне эшебездә бу юнәлешне кертергә, профилактика белән эшләргә мәҗбүр итте. Һәм без бу эшне җиренә җиткереп башкарырга тырыштык. Инде иң башта хәтерлисездер инде май айында СМС-лар белән башлаган идек аны эшләр бөтенләй чыгармыйча. Аннан инде кемнәбәкәм индивидуальная защита, антисептиклар, дистанциялар, режим работалар, һәрберсен тикшереп бик зур хезмәт куелды. Һәм безнең бу мөмкингә 1334 административ протокол төзелде шушы көнгә. 1334. Бу бик зур саннар. Башка районнар белән чагыштырып караганда да бу зур. Аның кайберләре инде 112-се повторно совершать иткән. Алар буенча протоколлар төзелеп, аларга штрафлары белгәнчә күбрәк. Шул вакытта инде 545 кеше чит илдән кайткан, шушы чорда 545 кеше и 561 контактированный бар. Бұлардың һәрберсенә безнең сотрудниклар, хезмәткәрләр барып, аларны тикшереп, алар белән матур гына эшләп, аларга үзебезнең требованияларны, санитарный требованияларны җиткереп, алар белән нидә булса профилактика эшләр башкарылды. Шулай ук инде безнең информация, радиовыступлениялар, газетларда, инстаграмнарда без инде аны атна саен куябыз, атна саен кешегә җиткерәбез. Вроде бы бик күп хезмәт куелды, но шулай була карамастан, көн саен, мөмкин саен итәбештән Республика Татарстан итәм, битәнгә планетада 5-6 кеше ким дигәндә барда протокол төзелә. Барында гына нарушениялар бар. Казанчта каршы кайбер кешеләр әле һамандагын бойбызны до конца аңлап бетермәделәр, һамандагын әле кешенең сознаниясенә барып җитә алмый дигән кия. Менә бу конвенция концертым Читилдә яшәүче кеше белән, ул әйтә, Германиядә яши инде бу кеше. Подъезддан чыктым да, чөп барам подъезддан ди, күрше күреп алды ди, а что ты себе позволяешь дип әйтә. Әйтеп сүкте ди. То есть кешеләр үзләренә үзе уже замечание ясыйлар. Менә аларда уже ни дәрәҗәгә килеп җиткән. Ну, киләчәктә барып бездә шулай булыр дип уйлыйм. Чөнки күрәсең, инде үзгәреш бик зур. Күбрәк инде барсыдагы менә Москвада сөйлиләр, требованияларны башкарырга, үтәргә тырышалар. Инде основном это уже сделано. 90-95% наверное. А калган 5-10% беләсең инде. Основном халык буларга тиеш, пространствода открытый, һавада буларга тиеш. Инде без менә булган мероприятияларны да гына яңа еллар белән күрәсез инде итеп үткәрдек. Барсыда тышта, һавада кислород сугасыннар, общий шелтерлар булмаска тиеш. Инде каждая суббота, менә президент башында совещание була, каждая суббота без анда катнашабыз менә. Каждая суббота бер вопрос, основной вопрос булып, конечно, шу коронавирус инфекциясы белән көрәшү. Тик торганда гына куелмаган бит президент уровеньда карасыз. Татарстан Республикасы президенты башына куела шундый вопрос. Шулай булгач, менә без бу задачаны үтәү өстендә, куелган задачаларны үтәү өстендә эшләргә тиеш булабыз. Башка пока әлләнсә башка не придумано, бар менә спутник дигән вакцина подаларга тиеш дип әйтәбез. Ничек булыр, кайчан булыр, әле пока без аны белеп бетмәбез. Шуңа күрә халыкка иң дөресе шушы булачак, бу мөмкиндә профилактика, аңлату эшләре, пока менә безнең яктан шушы протоколлар төзү, профилактика, аңлату эшләре. Инфекция белән бәйле хәбәрләр кергән. Менә шуның белән генә 2055-кә җиткән ул. Бу инде без аны анализ ясадык, ул алдагы еллар белән бер тирәдә баралар. Шуның эш суткасында 2922-се, ягъни 95,6% тикшерелгән эш сутка эчендә. Кайберләре 10 суткага, 30 суткага җиткәлгән, монда инде кайда ревизия үткәрелә, башкасы үткәрелә. Бу әлбәттә барсы да прокурор белән согласован, не согласованный, бер генә материал да юк.
Bizning 100% prokuratura so'rovlariga ishlamlar qo'yildi. Shunga ko'ra uchetный registratsion disiplina bo'yicha bizning komissiya kelib tekshirdi, ministerствоdan birgina aytib topmadilar. Потому что har birisi обоснованно проверенlar. Также нами своевременно разрешается заявление, поступившее от граждан на оказание госуслуг по линии ГИБДД и миграционной службы. Доля электронных обращений составила 88%. А когда, значит,